эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Ярты ел эчендә аварияләрдә 15 кешенең гомере өзелгән. Юл транспорт һәлакәтләре кими, корбаннар саны арта. Күңелсез юл статистикасы ничек үзгәртергә? Африка чумасы һәм кыш гриппы авыру очраклары республика районнарында ачыкланган. Кешеләр өчен вируслар куркынычмы һәм Лениногорск фермерлары нинди чаралар күрә? Купшы гөлле йорт Ханифа Пасмурова өчен бакча сезоны ел әйләнәсе дәвам итә. Зәйдә яшәүче хуҗабикә чәчкәләр үстерү сере белән уртаклаша. Автоинспекторлар юллардагы вазгыятны яхшырту өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүгенә җитми дип саныйм. Монда уңайлы мөхит тә зур әһәмият уйный. Светофор, юл тигезсезлекләре, тизлекне чикләү билгеләре күбрәк җәяүлеләр өчен уңайлы дип фикер йөртә машина йөртүчеләр. Һәм шәһәрнең иң проблемалы урыннарын атыйлар. Тулырак киләсе видеоязмада. Самый аварийный перекресток или самый неудобный с вашей точки зрения в городе? Ленин строители. Машина йөртүчеләрнең кайберләре автоинспекция белгечләре белән килешми. Алар Төхвәтуллин һәм Заводская урамнары киселешен иң проблемалы шишелеш дип атый. Әгәр бу участокта тагын бер авария булса, аны юл транспорт һәлакәтләре күп була торган урын дип таныячаклар. Халыкта ул күбрәк Lexus күпере буларак билгеле. Узган кышта әлеге марка машиналары катнашында биредә 2 авария теркәлгән. Район башкарма комитетында юлларда куркынычсызлыкны тәкъмин итү буенча фикер алыштылар. Бүгенге көндә исә Төхвәтуллин Заводская киселешендә светофорлар урнаштыралар һәм дүрт җәяүлеләр кичү урынын яктырткыч белән җиһазландыралар. Шәһәр хакимияте фикеренчә, нәкъ менә бу рәсми тел белән әйткәндә инженерлык чараларын гамәлгә ашыру юллардагы хәлне яхшыртырга ярдәм итәргә мөмкин. Машина йөртүчеләр исә башкачарак фикердә. Җәяүлеләр дә, машина йөртүчеләр дә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә тиеш. Виктор исә барлык аварияләр намуссыз һәм игътибарсыз машина йөртүчеләр гаебе белән килеп чыга ди. Район юлларында беренче еллыкта 15 кешенең гомере өзелгән. Узган ел шул ук чорда юл транспорт һәлакәтләре корбаннарының саны 8 кешегә азрак булган. Шул ук вакытта быел аварияләрнең саны узган ел белән чагыштырганда 10га кимрәк. Имин һәм сыйфатлы юллар милли проекттан планына ышансаң, ел дәвамында үлем күрсәткечем 6 кешедән дә артмаска тиеш. Пациент женщина 2005 года констатирована смерть. Пациент женщина 99 года рождения констатирована смерть. Пациент женщина 99 года рождения констатирована смерть. Пациент мужчина 99 года констатирована смерть. Бу Раштуада булган аварияләрнең берсенә кыскача тасвирлама. Яңа ел каникулларында шәһәр читендәге трассада фаҗигагә китергән берничә юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Машина йөртүчеләр юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозганнар, өстәвенә һава торышы да начар булган. Машина йөртүчеләр арасында тагын иң яратмаган урыннарның берсе Ленин төзүчеләр киселеше. Алар юл аша чыгучы җәяүлеләр начар күренә дип зарлана. Җәяүләргә килсәк, алар гаебе белән Әлмәт юлларында 6 юл транспорт һәлакәте теркәлгән, 2 кеше һәлак булган. Шевченко төзүчеләр киселеше дә муниципалитет игътибарына эләкте. Машина йөртүчеләр сүзләренчә төннәрен бирдә хәрәкәт җайга салынмый һәм төп юлның кайда икәнен аңлашылып бетми. Төзүчеләр проспекты һәм Шевченко урамы киселешендә өстенлекләр һәм чират саклау белән хәзер барсы да билгеле булачак. Янып торучы сары сигналны алачаклар, тизлекне 40 чакрымга кадәр чикләү билгесен инде илгәннәр. Җәяүләр кичүе һәм игътибар авария участогы билгеләрен тагын бер кабатларга тиешләр. Булар аварияләр һәм үлем санын киметергә ярдәм итәрме? Әгәр эшләр тәмамланса, икенче яртыйлык статистикасы күрсәтәчәк. Озакайда яшәүче Миңнәхмәт Зиннатуллинга торак алу өчен сертификат тапшырылды. Ул Чернобыль атом станциясендә булган авария нәтиҗәләрен бетерүчеләрнең берсе. Бу аның сәламәтлегенә зыян китерә, ират инвалидлык ала. 2 миллион 900 мең сум күләмендә субсидияны район башлыгы Марсель Шайдуллин тапшырды. Желаю удачи, успехов, жить и радоваться жизни. Я уже радуюсь. Я каждое утро просыпаюсь. Минахмат Рифкатович Ознакай районында 26 ел яшим. Әлбәттә, фатир сатып алырга планлаштырам. Ул Таҗикстанда туган, атом сәнәгате шәһәрендә Чкаловскида эшләгән. Матди ярдәм Россия Федерациясе гражданнарын уңайлы торак һәм коммуналь хезмәтләр белән тәэмин итү дәүләт программасы белән мөмкин булды. Аның ярдәмендә Ознакай районыннан 6 ликвидатор торак сертификатларын алды инде. Баулы районының Татар Кандызы авылында төзелеш эшләре Җирле клуб бинасында капиталь ремонт бара. Бирдә түбә алыштыру белән беррәттән эчке төзелеш эшләре дә башкарыла. Индир Сайфуллина ремонт барышы белән танышып кайтты. Бина эчендәге иске такта идәннәр алынган, стеналар өлешчә тигезләп төзекләндерелгән, электр шилтәрләре алыштырылган. Татар Кандызы мәдәният йорты 1968 елда салына башлаган, 69да ачылган. Аның беренче җитәкчесе Гузайрова Тәгъзимә Нагимовна булган.
Менә шушы 50 елдан соң инде Аллага шөкер капиталь ремонт республика программасы буенча безгә дә килеп җитте. Капитальный ремонт виш төбәләрне, идәннәрне, түшәмнәрне, стеналарны яңадан яңарталар. Ойрат Хөсәен сүзләренчә, алар өчен иң сөенечлесе түбә алыштырылу. Ул инде бик тузган булган. Түбәлек такталарының янгынга каршы эреме белән эшкәртелүе иминлек нигезе. Шулай ук санузелның эштә булуы да хезмәткәрләр өчен генә түгел, ә килгән кунаклар өчен дә уңайлы булачак. Чөнки моңа кадәр санузел урамда булган. Клуб бинасын төзекләндерү өчен шулай ук Татнефть хәйрия фонды аша грант отуга ирешкәннәр. Әлеге акчаларда төзекләндерүнең бер өлешенә тотылачак ди җитәкче. Шуңа инде яңа аппаратлар, яңа оборудованиелар, утлар кергән. Яңа ноутбуклар оргтехникага вариляция ителә. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәт районында бөртекләрне урып җыю 1 августан башланды. Токарликов исемендәге хуҗалык комбайнчылары уракка чыктылар. Алда аларны 15 000 гектарда уңыш көтә. Игенчеләрнең эш көне ничек уза? Комбайн механизаторларының хезмәтем гаҗәеп көч һәм сабырлык таләп итә. Кырда алар иртәнге сәгать 5-тән кичке 9-га кадәр уңыш җыю белән мәшгуль. Токарликов исемендәге акционерлык җәмгыяте хуҗалыгы комбайнчыларына бу сезонда 15 000 гектардан уңыш җыясы бар. Виталий Филюшин көнгә 60 тоннага якын ашлык суктыра. Тәҗрибәне аңа әле яшь чагында ук әтисе биргән. Хәзер Виталий үзе дә яңа буын белән белемнәрен уртаклашырга шат булыр иде. Әмма комбайнчылар арасында яшьләр бик аз. Заманасы шундый дим ират. Комбайнчыларның үз рейтингы да бар. Махсус ал тактада һәр хезмәткәр үзенең урып җыю буенча кайсы урында торуын күзәтеп тора. Ул суктырылган ашлык санына бәйле. Шул рәвешле нәтиҗәле эшкә кызыксыну да барлыкка килә. Быел эш күп, уңыш зур, әмма урып җыю компаниясе һава шартлары сәбәпле узган елга караганда соңрак башланды. 16 сәгатьлек эш көнендә комбайнчыларны 2 тапкыр ашаталар. Кырда ашхана хезмәткәрләре чыга. Көн саен төрле төшке һәм кичке ашлар белән сыйлыйлар. Кырда 10 берәмлек техника эшли. Алар бер көнгә 800 тоннага кадәр ашлык җыя. Токарликов исемендәге акционерлык җәмгыятенең сөрүлекләре Әлмәт районының ширеген били. Комбайнчыларга 5000 гектарга якын мәйдан. Шул исәптән соңгы культуралар рапс, карабыдай, кукуруз җыясы бар. Лениногорск ветеринарлары кош гриппы һәм дуңгызларда Африка чумасы куркынышы турында кисәтә. Беренчесе шушы көннәрдә республика районнарында, икенчесе Лениногорск районы белән чиктәш күрше төбәктә ачыкланган. Бу вируслар кеше өчен куркынычмы, хайваннарның зарарлануына ничек юл куймаска һәм белгечләр нинди чаралар күрә? Ветеринария хезмәте Самар өлкәсенең Шынталы районыннан кош продукциясын кертүне һәм сатуны тыйды. Бу төбәкнең берничә авылында кош гриппы ачыкланган. Ветеринарлар хәлне контрольдә тоталар, хуҗалыкларны тикшерәләр, кошылык фабрикасына да игътибар бирелә. Лениногорск фермерлары мөмкин булган янау турында кисәтү алганнар һәм зарарлануга юл куймас өчен санитар кагыйдәләрне үтәргә кирәклеген беләләр. Авыру кош сүлпәнәя, зәңгәрләнә тавыкларның кикрикләре төшә. Аларны ашарга ярамый. Кош гриппы кеше өчен дә куркыныч. Авыру үпкәләргә зыян сала. Бизгәк тудырам, үлемгә китергә мөмкин. Тагын бер куркыныч вирус – Африка дуңгыз чумасы. Авыру Татарстанның Спас һәм Югары Ыслан районнарында ачыкланган, карантин игълан ителгән. Имин булмаган районнардан дуңгыз продукциясын китерү тыела. Лениногорск дуңгыз комплексы исә ябык режимда эшли. Африка дуңгыз чумасы зур икътисади зыян китерә. Зарарланган мал ачыкланган очракта берничә километр радиустагы барлык терлекләр дә юк ителә. Африка чумасы белән кешеләр авырмый, әмма аны таратучылар булырга мөмкин. Кош гриппы һәм Африка дуңгыз чумасы вируслары югары температурада үлә. Шуңа күрә терлекләргә һәм кош-кортка пешкән азык кына биргә кирәк. Хәтта калдыкларны да термик эшкәртү зарур. Белгечләр кибетләргә китерә торган ит продукциясе барлык тикшерүләр уза. Аны сатып алудан куркырга кирәкми ди. Ә менә куркынычсызлык максатларында ветеринария документларыннан башка очраклы сатучылардан кош итем һәм азык аларга баш тартырга киңәш итәләр. Зәй районында яшәүче Хәнифә Пасмурова үз йортын аллы гөлле чәчәккә күмгән. Хуҗабикәнең бакча сезоны ел әйләнәсе дәвам итә. Чәчкәләр үстерү серләрен ханым безнең тамашачыларга да ачты. Адилә Борханова дәвам итә. Зәйдә яшәүче Хәнифә Пасмурова яшеллек, моторлыкка гашык ханым. Аның йорт-алды иртә яздан көзгә кадәр шау чәчәктә утыра. Аллы гөлле петунияләр, яран гөлләр, затлы эустомалар, гортензия үстерә хуҗабикә. Табигатьне, чәчәк гөлләрне ярату аңа кечкенәдән килгән. Җирне яратырга кирәк. Үзентләрне чәчәкләрне яратырга кирәк. Мин аларны бик яратам, мин авыл баласы. Аларны карап, аларны үстергән җирдә үскән балам. Шуңа күрә мин аларны һәр вакыт үстерәм. Өйдә дә, бакчада да, бөтен җирдә чәчәкләргә игътибар бирәм.
Ханифа ханымның бакчачылык эше гыйнвар аеннан башлана. Җәй өчен кайбер чәчәкләрне помидор, борыч кебек яшелчә рассадаларын кыштан әзерли. Помидорларның да төрле сортларын үстерә ул. Пасмуровлар бакчасында кыяр исә май аенда ук уңышы белән сөендерә башлый. Шебез также помидорларны, хәзер алар үзләренең срокларын уже отслужили, как говорится, хәзер урамда инде. Хуҗабикәнең суган белән сарымсаклары да мул уңыш биргән быел. Аларны Хәнифә ханым ныклап кибеп беткәнче бушап калган теплица эченә урнаштырган. Дөрес итеп киптереп кышка саклау өчен аерым ысулы да бар. Вот так плетем. Вот. Они сейчас пока еще сырые, как-то не очень-то. И вот так получается. Косичка красивая. Матур итеп чәчәкләр тәрбияләүдән кала Хәнифә Пасмурова тавыклар да үстерә. Гади булмаган үзенчәлекле яшел йомыркалар салучы тавыкларга кадәр бар хуҗалыкта. Вот эти несутся зеленые. А эти несутся коричневые, темно-коричневые. А белые несутся. Хәнифә ханымның йорт эчендә дә гөлбакча, тәрәзә саен гөлчәчәк, хәтта цитрус агачларына кадәр бар. Вот. Это мандарин. Вот мандаринчики. Вот. Они такие маленькие. В декабре будут красивые, большие. Мандариннары кибетнекеннән аерыла. Вак, әшкелтем тәме бар ди хуҗабикә. Агач аерым игътибар сорамый. Иң мөһиме урыннан урынга күчермәскә кирәк икән. Әфлисон, лимон агачлары үзләренең җимешләре белән кыш айларында сөендерә ди. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрләрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.